Хайырлы иртә. Татарстан дәүләт телевидениесенең яңалыклар тапшыруын башлыйбыз. Эфирдә Гөлназ Ибраһимова. Парламентарийлар Татарстан Конституциясенә үзгәрешләр кертте. 6-нчы бүлектә 60-нчы мадда өстәлгән. Төп яңалык республика җитәкчесе исеменә кагыла. Моннан тыш берничә норма көчен югалтты. Бу федераль законнар белән тәңгәлләштерү нәтиҗәсе. Язгы сессияның беренче утырышы барышыннан безнең репортаж. Парламентның 40-нчы утырышында республиканың төп законында үзгәрешләр турындагы карар бәхәсләрсез узды. Төзәтмәләр турында фикер алышырга вакыт җитәрлек иде. Бу мәсьәлә декабрдагы пленар утырышларда һәм комитетларда каралды. Исегезгә төшерәбез, узган елда ук республика законнарын федераль законнарга туры китерү буенча эшче төркем төзелгән иде. Төп законның 7 бүлегеннән үзгәрешләр 6 бүлеккә һәм 60 маддәгә кагылды. Республика Конституциясының 25 нормасы үз көчен югалтты. Мәсәлән, моннан соң төбәк һәм хәрби прокурорлар Федерация Советы белән консультациялардан соң үз вазифасына билгеләнә һәм Россия президенты тарафыннан азат ителә. Шулай ук дәүләт хакимияте органнарының вәкаләтләре һәм югары вазифаи зат Татарстан Республикасы башлыгы рәис исеме расланды. Төп законга үзгәрешләр Татарстан президенты тарафыннан кул куелганнан һәм рәсми басылып чыкканнан соң үз көченә керә. После проведения дополнительных консультаций по вопросу, связанного с наименованием высшего должностного лица, было принято решение отказаться от переходного периода и начать применять новые наименования высшего должностного лица после вступления в силу рассматриваемого сегодня проекта закона Республики Татарстан. Яңартылган текстта Конституцион совет оештыру турында яңа маддәләр барлыкка килде. Документта шулай ук депутат таләбе җибәрелергә мөмкин булган затларның исемлеге киңәйтелә. Хөкүмәт даими эшләүче югары башкарма хакимият органы буларак билгеләнгән. По праву проект можно назвать компромиссным, учитывающим мнения и позиции всех заинтересованных сторон. Изменения в Конституцию Республики Татарстан отражают федеральные инновации, в то же время призваны обеспечить стабильность и преемственность основного закона республики. Очень скрупулезно с юридической точки зрения, право, даже политический, я бы сказал, вопрос. Мы нашли взаимоприемлемое решение, которое позволит нам принять его. Алия Галиуллина, Дмитрий Второв, Ринат Сахибгараев, Эдуард Мөхәммәтҗанов, Татарстан яңалыклары. Татарстан сәламәтлек саклау министрлыгы яңа мобиль комплексны эшләтеп җибәрде. Әлеге автопоезд табиблар белән Әтнә районына килде. Мондый мобиль комплекс җирле пациентларны күбрәк кабул итәргә мөмкинлек бирә. Аны халык ничек бәяләде алдагы язмада. Позвоночник снимали, да? Боли в спине. Алга табада авыртмасын өчен табиб-ревматолог пациентка дәвалау билгели. Һәм кабат мобиль поликлиникага күренергә куша. Авылда ул тагын бер ай дәвамында кабул итәчәк. Табиблар бригадасының килүе турында район халкын алдан ук кисәтеп куйдылар инде. Җирле кешеләр әлеге очрашуны бик көтте. Бик яхшы инде итеп бетергәсез. Бик яхшы. Казанга барсаң да кабин сайын җирисен. Изләп, Әтнәгә барсак та шулай бер этаждан бер этажга бит керәсең, монда белешкә бик яхшы. Бик сөенәбез инәңгәр. Менә Ливерпулга кергә әгәр коллар бик күтәреләсе килмәйде. Алга барабыз өчен хәбәр. Шуны шикелле. Әгәр ремонт булмыйча инде. Бу мобиль поликлиника тагын да уңайлырак була башлады. Аны табибларның теләген исәпкә алып төзәтәләр. Вагон озынлыгы 16 метр ярым, киңлеге 2 метр ярым. Биредә невролог, эндокринолог, ревматолог, хирург, гинеколог кабинетлары бар. Лабораториядә экспресс-анализ да ясарга мөмкин. Пациентларга да уңайлы, шунда утырган килеш чиратыңны көтәргә мөмкинлек бар. Также потолки, видите, я сейчас рукой не могу достать. Они раньше вот такие маленькие были, давили. Хәзер биредә түшәмнәр биек, элеккечә түгел, иң мөһиме идәне тигез. Ышанычлы интернет, шелтәр буенча бөтен мәгълүматны җирле үзәк район һәм республика клиник хастаханәләренә тапшыралар. Тогда мы выявляем и просим, чтобы нам направляли тех пациентов, у которых есть риск этих заболеваний. Әгәр дә без пациентны моннан ук хастаханәгә озатырга кирәклеген аңлыйбыз икән, шунда ук республика клиник һәм үзәк район хастаханәсенә алып китәбез. Мобиль поликлиникалар бөтен республика буенча эшли. Һәр кайсының бурычы иң ерак авылларга кадәр барып җитү. Иң элек өлкән яшьтәге кешеләрнең сәламәтлеген тикшерү. Бу комплекс киләсе тукталышны Теләче районында март аенда ясар дип көтелә. Шулпан Әмири, Алмаз Хакимов, Илдар Галиутдинов, Татарстан яңалыклары, Әтнә районы.
Безнең телерадиокомпания һәм Русфонд хәйрия җәмгыяте авыру балаларга ярдәм йөзеннән уртак проектны дәвам итә. Бу юлы Артур Сафиуллинның тарихы. Дәвалау курсы һәм тернәкләндерү уңай динамика бирә, әмма аңа вертикализатор һәм аеруча югары калорияле туклану таләп ителә. Я узнала это ближе к году, когда ребенок уже как бы Ирина Сафиуллина улының авыруын белгән көнне күз яшьләре белән искә ала. Артур белән инесе игзәкләр. 1 яшь тулыр алдыннан игзәк соңары йөри башлый. Ә ул селкенмәгәч, әти-әнисе шикләнә, тикшергәннән соң табиблар церебраль паралич диагнозын куя. Еллар буе дәвалану, күнегүләр һәм дәресләр билгеле бер уңышларга ирешергә ярдәм итә. занимались. Шөгыльләндек тә һәм менә 14 яшенә берникадәр нәтиҗәләргә ирештек. Утыра, йөри, хәрәкәтләнә башлады. Сөйләмне дә бераз аңлый. Артур шат, киң күңелле малай. Бергә уйныйлар, мультфильмнар карыйлар, тернәкләндерү үзәгенә йөриләр. Ул барыннан да бигрәк музыкаль китаплар, рәсемнәрне карарга ярата. Алга таба дәвалануның уңышы вертикализаторга һәм махсус туклану режимына бәйле. Үз яшенә күрә аның авырлыгы да аз. Им необходимо давать пищу высококалорийную. Мускуллар үссен, үз вакытында үсеш булсын өчен югары калориялы махсус туклану кирәк. Алар белгечләрдә туклануны билгеләүче гастроэнтеролог табылдылар. Нинди калория кирәк булуы билгеләнде. Шуннан соң без аларга 1 айга, ярты елга нинди күләмдә туклану кирәк булачагын санап чыгардык. Моның шактый зур күләмдә булачагын аңладык. Кирәкле ярдәмнең гомуми суммасы 670,285 сумга төшә. Гаилә өчен бу зур сумма. Балага ярдәм итү өчен 5542 номерына дети сүзе белән СМС җибәрергә була. Бер хәбәрнең бәясе 75 сум. Күбрәк өлеш кертергә теләүчеләр өчен тулырак мәгълүмат безнең телерадиокомпания һәм Русфонд сайтларында. Алия Галиуллина, Руслан Мөбәрәкшин, Ринат Сәхипгәрәев, Татарстан яңалыклары. Яңа башланган ел республикабызда милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елы. Шул уңайдан Казанда Яков Емельянов исемендәге Керәшен мәдәният үзәгендә әдәби чара узды. Әдәби бәйрәмдә Мәлки керәшеннәренең музыкаль шигъри традициясе һәм Кукмара керәшеннәре җыр җыентыклары тәкъдим ителде. Басмаларда керәшеннәрнең музыкаль шигъри культура үрнәкләре, юла үзенчәлекләре турында мәгълүмат бирелгән. Җыентыклар халык музыкаль культурасы өлкәсендәге белгечләр, югары һәм урта уку йортларының профиль факультетлары укытучылары, халык музыкаль сәнгате белән кызыксынучылар өчен. Әлеге чарада Кайбыч районының Сәүдияр, Тәнкәләр, Кукмара районының Карендәшләр фольклор ансамбльләре үз төбәкләренең җыр биюләрен башкарды. Керәшен хатын-кызларының костюмнары күрсәтелде. Түбән Камада 70-нче балалар бакчасына йөрүчеләр Нартуган бәйрәмендә күңел ачты. Аны элек-электән Раштуадан соң Кашмануга кадәр үткәргәннәр. Йола буенча православие динен тотучылар милли киемнәр киеп өйдән өйгә йөргәннәр, күрәзәлек итү уеннарында катнашканнар, җырлар башкарганнар. Балалар бакчасында оештырылган бәйрәмдә дә әлеге гореф-гадәтләр чагылыш таба. Түбән Камадан Гөлия Нигъмәтуллина язмасы. Балалар бакчасы мәйданчыгы шаугыр килеп тора. Бәйрәмдә катнашучылар танымаслык итеп киенгәннәр. Кызлар яулык бәйләп кершән япканнар, малайлар төрле җәнлек образын сайлаган. Нардуган бәйрәменең төп асылы төркем белән йорттан йортка йөреп изге теләкләр теләү. Нардуган бәйрәмен православие динен тотучылар Раштуадан соң Кашмануга кадәр үткәргәннәр. Һәм ул яңа елны каршылау бәйрәме белән кушыла, төрле халыкларның йолаларын берләштерә. Балаларыбыз башка халыкларның мәдәнияте белән дә бик ныклап танышалар. Без һәр вакыт Майша бу Масница, Нардуган, Каз өмәсе, Сабантуй һәм башка бәйрәмнәр белән аларны һәр даим таныштырып торабыз. Йола буенча хуҗаларга муллык, иминлек һәм тынычлык теләгәннәр. Бүген дә 70-нче балалар бакчасына күршедәге мәктәпкәчә мәгъриф учреждениесендә тәрбияләнүчеләр кунакка килә. Бергәләп уеннарда катнашып, нардуганнарга күчтәнәч өләшәләр. Гөлия Нигъмәтуллина, Рафаэль Рәкыйпов, Татарстан яңалыклары өчен Түбән Камадан. Һәр бала үз вакыты, үз бәхете белән туа диләр. Бала туу зур шатлык, куаныч. Бала игә нур алып килә. Һәр гаиләгә, бигрәк тә әти-әнисенә зур җаваплылык өсти. Теманы дәвам итеп, Рөстәм хәзрәт Хәйруллинның бала тууга багышланган вәгазен тыңлыйк.
الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Hürmetli cemaat, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bir aşka şakırdılar. Bik matur gaile, tırışallar ileri de bik yakşı ipotekalarını aldılar. Şunda Kur'an okuyup dua kıldık. Lakin ko'ngilga bik ağır buldu. İde bala tavuşu yok. İleri de var. En ileri de iki yaktan var, bala yok. En işlep sırav birge iş işlep bağlar yok digeş. Hazret eli bit ayakka basırga gerek. Hazret bit eli ipoteka, eli tigisi bısı, eli maşınabız da yok deyip cemaat Allah'ın rahmeti bilen bala elbette ol emanet. Ol Allah Teala'nın zor bulagi bir alıp qarağız eli. Hazırgı dünyada köp meşirler taralgan. Hatta şulay küte onları balaga uza almıyorlar. Allah bire iken onu alağız. Hem Rabbimiz Allah Kur'an-ı kitabında nersedi? Şeytan sizge kelib aşılık bilen korkutadi. Senin bit ipoteka, eli işin naşar, eli zarplat beleke jitmez, nindi tağın bala, kalaska köp mıtıra bilesin mi deyip şeytan şunday korkutatırgan fikirlerin sala. Lakin Allah özü cevap bire. Nersedi? Rizıkını birüşe min di Rabbimiz Allah. Şeytan sizge rizık birmidi. Şunda yok. Bir kız kelgen jilab, hazretti, işinchi balaga uzdim. Erim qaynana bilen aldırga kuşa. Erim qaynana bilen aldırga kuşa. Aytem namaz okuysizmi? Ey qaynana da namaz okuydu. Erim de urazalarını tutadı. Lakin aldırga kuşa. Nişlim? Şunda cemaatül muslimin biz onlarga hem bilirge tiyijbez. Bala aldırı, nek balanı uteru. Allah bire iken şatlanıp alağız. Allah birüşe rizıkının hocası da, bəxtinin hocası da, işigizinin hocası da Allah şuna anlatmağız. Hürmetli televizor qarawchilar, Jumğa ertesine әзерләгән чыгарылышыбыз тәмам. Рекламадан соң эфирны Хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам иттерә. Бүгенге студия кунагы Белем.ру оешмасы директоры, Татнетны үстерү фонды директоры Раил Гатауллин булачак. Ә без яңалыклар иҗат төркеме бу атнага сау булашабыз. Исән, имин булыгыз.